ну, мен забухаю, короче, білмеймін. Мен запойға кетем, мен не выдержу этого. Ойлар міне мұның қадар тігі. Бірер таныса, бірер біздің яқтан кіші болса. Әлі 1,5 миллион су, короче, жиылған. Мен екінші ипотека, короче, жиылған. Всякие кредиткалар. Томар сенің орташа алғанда ойына көп ме кете? Менің де барандай зашкварная история. Кімге шақырарға бұла? Мен бет бұндайды көргенім жоқ еді. Ну, вообще, сенің үшін оқша неңде, міне, тұрмышыңда ненде орын алып тұра. Ну, то есть, вот, бар бетінде кімдер айта, вот, самое главное, это вот, оқша ішлерге. Вот, оқша болса, ну, тұрмышың мол, и, теге, нешік тебе айталар әлі, конечно же, деньги это не главное, но лучше грустить в Феррари, чем, теге, ну, типа, шундай формада. Но мына сенің нешек? Ақшаны ненде орынға қоясың сен? Білесің, ол менің вообще сәйір хал, парадокс деп отырға да мүмкіндер қазір аңлатам. Мына мисал үшін, іште менің үшін ақша мұхим түгіл десем ялғыш табылырға мүмкін, ләкин мына ижадқа келгенде, меңа ең мұхимы шашак атайкан көңіл қоядыр, все шлисің, рахат енді, все, тем более келіп шыға, все, от души просто. Все, аны бошқа дашыларға риза. Ол КВН тұрмышынан келген айбірмейді, ол нәрсәлендір ләззат аласың екен, все, рахат. Көппа төлейлер, төлесәлер, вообще ебет, төлемесәлер, ничего страшного, менің бұлай да келіп шыға бет. Шындай уйлар еді. Қазір енді ғайлы тұрмышы білен ерші башлағаш, біраз ғана өзгерді. Біраз ғана қатын менің бұлияқтан грамоталы деп айтайын, менде соғып тұра қаман сайын бұшқа жүрмейлер енді. Қаман сайын етмейлер өзіңнің азырақыны өзіңе бәйе қоя біл деп айтайын енді. Дұрыс сөз. Дұрыс? Мен де шылай ойлайым. Ансық ешексіз. Ләкин башқа яғы да бар. Ират бұларақ, ғайлада, яки кісада енді ақша кеме екен, біту дәрежесінде екен, ішінде қытықлы енді бар. Біту кейраттар шылай алдыр. Қытық. Я пандемияда білесің ме, сен хорлық, сау сәлемет келіш, исен сау келіш, үйде ұятасың, қатын ертен тұрады, ішке шығып кейті, исен ғәрлік, просто ғәрлік. Слушай, ал шундай, айтып өтірім, шундай шырға тұры келді, мына, мен, аның ақшасы, ол аның ақшасы. Мен ішлеген ол ғайләні тәймен етуге тұтайды, ғайма? Қам, анарысын ол мені шата башлады, фатирға да, ол нейті, вообще қиын, білесің ма? Оят ұлыштан қойтуға сен қатын қызыр рөлін башқарасың деп айтайын, мен ошарға пішіріп қойған боласың, енді ұштап. Сіз рөллер білен алаштығыз, Міне шында, ол да сизәбетінде ана, ол мен айтқан еді енді. Неге сен біршіласың, шыны үшін бірге тұрабыз бет, шыны үшін біз бірге ешкі шуан көрәбіз ғойла, мұна шынды вақытта да біз бірге әрдем етмегеш, неге бірге тұрабызсың біз деген еді ол. Это не помогло, Барбар. Барбар ішті бірші ол. Йоқ, ол бірші. Просто менің айтасым келе, что ол бүтін иратта да бардыр ол. Міне, мәселен, туйда ішләдің, гонорар алдың, кісіге аттап қойдың. Нәрсе оласың келген янында. Уверенность артайынды. Әлбәтті. Ну, кісі давай қышай болмады. Но мен аны аңладым, білесің ме? Шулық пандемия вақытында, мен пандемияға қадар вообще оқшаны сонау, оқша турында ойлау, ол нәрсе менде вообще жоқ. То есть мен оқшаны тұта білмейдім вообще. Мен де шол едім, ләкин меңа пандемиядан тырш сен үйретті ғана нешік тұтара керекілігін қатын да үйретті. Мені мына сенің сыма, допустим, біз екібізінде жайлаған жоқ бетін, әгерді все бар екен, не братан нәрсеге, мене жеу барабыз, айда таксида ғана барайық, мен мұнда бір күн астанып бет, да ладно, бір күн әшіз, нәрселер заказать терген, дизер туты-путы оларға вообще без проблем. Один раз живем. Бір тапыр яшайыз бет. Ол менің дивизия, вот пандемияға қадар.
То есть мен настолько ақшаны тұта білмейдім әйме. Вот жай күні бұлай шундай сезоннар прям атнасына подряд 3 той емес, мәселен четверг, пятница, суббота или пятница, суббота, воскресенье. Сен білесің, вот ол уақытта мен неше сумға алып бардым екен тойлар. Шул 20-25 мыңдыр инде әйме. 25 мың деп алайық. Шуның 5-6-сы кете, например, звук операторға, қалғаны сенің қолда қала бетінде 19-20 мың әйме. И вот сен представляешь, мен настолько ақшаны тұта білмеймін, что міне четверг ішлейм, пятница, например, менің той бүтін шәһәрдә, и мен бензинге ақшаны әжетке алайым. Қоя. Білмеймін. Мен один раз живем. Все, один раз живем. То есть міне настолько. И пандемия жетті бетінде. Мен шундай рахмәтлі ол пандемияға, дұрысын айтканда. То есть бар инде аның тискәре яклары да бар, но аның турында түгел бит сүз хәзер. Вот. Юк, нәрсә белән әйтәсем килә, теге сөтеп бер юлга салып җибәрер өчен әйтүем инде, теге һәрбер начар бердән дә яхшы үрнәк, яхшы белем ала белергә кирәк дип әйтергә теләвем. И вот пандемия вакытында кредитлар бар бит инде, ипотека. Шул вакытта менә кредитны мен әйтәм, туктале, мен вообще саныйм әле. Күпме кредитым бар микән минем? Маңанча вообще аның турында уйланган булмады. Чөнки кредитный карталар, кредиткалар ул бит постоянно. Но минем кредитный история яхшы, ул яктан мин бер кашанда теге, платежны һәр вакытта да түләп бара идем инде. Настолько клиент хороший, теге прям чёткий минем анда кредитный рейтинглар высокий прям. То есть миңа кредитны җиңел бирәләр. И вот, қоя соным әлі мен айтам, күпме кредитім бар мекен, мен бит инде хәзер эш юк, заказлар юк, пандемия, өйдә утырабыз, аны бит түләргә кирәк, куянда булса акча эшләргә кирәк. Ничә сум микән? Санап карадым. Просто охренел. Вот менә шул, менә пандемияга кадәр тормышым буена, әле 1,5 миллион сум, короче, җыела минем. Икенче ипотека, короче, җыелган всякие кредитлар, кредиткалар. Так, мен әйтәм, надо что-то делать. Что-то надо делать, потому что ул бит кимүгә таба бармый, ул бит үсүгә таба гына бара. Теге сиңа бирәләр башта 100 мең кредит, аннан соң шуны әзрәк түлисең дә, уже 150-не бирәләр. Син 150-не аласың да 90-ны түлисең, 60 бит кесәләр калган. Один раз живем, киттек. Нәрсәм диең әле син анда? Беләсең, ул бит мен моны сиңа сөйләгәнем бар микән, юк микән? Мен бит бер тапкыр таксига чыктым шул вакытта. Мен сиңа Минемдә бар андый зашкварная история. Ну, не. Потому что кыен, чөнки хатын әйтә. Әйтәм син аны акча калдырамыз, теге аласы килгән әйберләрең бардыр бит, алырсың. Юк, кирәкми минем, бар бит. Каян килеп инде? Каян килеп? Все чыктым таксига, просто кыен инде, беләсең, бу бит әле уйлар менә моның кадәр теге. Берәр таныса, берәр безнең яктан кеше булса, менә таксида эшләп йөри икән дисә, менә булай икән дисә, әйтәм, ладно, мен бит маскада. Мен бит бу бит законнар, ул бит хәзер такси чакыргач минем фотографияны күрә, исемдә язылган була. Как будто мен бит нык популярный кеше бит инде. Юк, инде просто неудобно. И мен бер заказ ясадым, бер. То есть мегадан алдым да мен каядыр шәһәрнең читенә кадәр илтеп куйдым. Шәл 200 тәңкә бир, нитәм әйтәм. Тутмаман, типа мен бензинга да күбрәк китә бит инде. Дип акладым да үземне хурлыгымда. Сөйгә кайтып киттем. Менә бер яктан шулай уйлыйсың, әйме, так типа гәрләнәсең инде, таксига чыктым дип. Икенче яктан бер нәрсәсе дә юк. Юк. Ну типа любой эш бит. Әлбәттә. Вот. Ну минем тоже шундый ситуация булды. Пандемия вакытында. Мин әйтәм бит, кредитларны санадым, вообще пипец мен әйтәм, кошмар монда. Аларны бит түләргә кирәк. Мин әле ипотека да бар. И не тотындым мин финансовый грамотность, теге өйрәнергә, то есть YouTube'дан китаплар укыдым, ниттем, все аңладым, что на самом деле вообще дөрес яшәмәгәнмен. Прям кардинально үзгәрттем үземнең тормыш рәвешен. Бөтен әйберне саный башладым. Шул вакыттан бирле таблица алып бара башладым. Теге керемнәр, чыгымнар, күпме нәрсәгә күпме бетә. Таксига чыктым дидең бит. Яндекс еда, братан. Доставка. Пеший курьер. Извини меня.
алтын барс алған кіші Яндексида да йөрим ха. Алтын барысына Авитаға қойып қарамаған еміз. Керек ме ол бірсінен? Шықты мен, бірінші күн. Анты берділер спецодежда, рюкзак, бүтін өріне там перчаткалар, нелер, біз бұны бұшылай хотя біляқтанда бір пакет, ол вақытта маскалар, перчаткалар, вообще дефицит ебеттегі. Қиммет, амада бұшылай берділер. Хит нәрселер сейіндір. Прям оның хатлік маска алдым мен, прям специально. Көзлік кидім, қора көзлік маска, потому что, ну, өзің айтпышын, мен өзімді тоже там популярный деп шутламын, ну, просто мен білейдім, что әгер де бірерсі тоныса, ну, мен забухаю, білмеймін. Мен запойға кетем, мен не выдержу этого. И, бірінші все, южныйға жіберділер, мен жібермеділер. Все, әйбірлерін алдым да, киіндім де, мен айтам, қой, шығып қарайым, болам екен. Ну, енді, біраз, сезгенің бар ма? Вот өзің айтмашли, вот сенде таксиға шыққансың, без желания, өзіңді оправдать тірге, максимально ізлейсің бітінде доказательстволар, что тіге, ну, не стоит это того. Не заработаешь ты тут столько. Әлбәтті. И потом іздей башлайсың өзің оправдание. Лучше мен қойтам да, бір онлайн профессия үйренем там. Ну, білмеймін мен деген. Ну, шындай оправдание. Лучше мен... Қойтам да, қотын қойтуын оқшарға пішіріп қоям. Үйлерін жиштырам мен. Мен поделкалар ясым, мен құршақлар ясым да сатам мен. Мен шул үйлер болған болды. И этот, южный янда отырам. Макдональдс янда енді. Там заказываю. Сағат ярым отырам, 0. Просто жоқ заказ. Мен уже айтам, да, понятно, все, не заработаешь мында, кіші сүйли, күніне анда 5 мың ішлейм деп, ни хрена подобного. Бір заказ келді, заказын алып келдім, все, мен, все, южный янда отырам, Бітім самый главный, тонышлар ғана болмасын, заказ күтіп отырам. И, мен қорым күтін көтеремеймі. И келе, мен қатырайым, 1 елін алдық ма, біз алтын барсаның білен жоқ. Келе, Хаким. Коллега по цеху. И қызық болыр еді, ол да Яндексіне ұлсаймы кемді, но жоқ. Мен отырам скамейкада, и просто көздігін солған мен, И көз ершлері оғам. И мен айтам, просто қорама меңа. Только көрмесіне просто метанға көрсі, все, пипец было. А ол бара наушниклардан просто ұрам бөліп тәге. Ну, эстрадаға сасырға бір сәбәп болыр еді. Танымады мені, прикинь, то есть, көрді ме, көрмеді ме, көзлер білән біз, көзлер туры келді ме, жоқ ма, мен қатырламайм, но мені танымады, Хаким, мені еміл. И шуннан соң, ул киттем, я там, ну его нахрен, все, все, мен лучше ошарға пішіремеге қойтып, ну там, білмеймін, мен нафиг, не. Ну, ол, екінші яқтан, білесің ме, мен охотынан айтты. Зато, говорит, мен оңладым, что мен сенің білән не пропаду. Опять-таки, пандемиядан соң, шуннан соң бітінде, прям оқшаны соны башладым. И, кстати говоря, ол міне 1,5 миллион кредитларымны мен ел ярым ішінде, 2 ел ішінде мен полностью яптым аларны, Нормально. Яптым. Плюсқа шыға башладым, потому что соны башлағаш, мен оңладым. Міне, менің, например, 1 айда мен бітірем, условно, там, 50 мың әйме? Жоқ. Айда үшлі тұрып қоябыз сұрауны. То есть, көп ме? Мен қазір, мен алып қарай аламаның таблицасы, мен ол бар, прям 20 жылдан таблица бар. Ну, яқынша... 20 жылдан шутлап барасың демек. Таксиға көп ме тұтасың, әйме мені үйреткен жайында. Таксиға көп ме тұтасың, ошарға көп ме кетесіздің? Әйе. Тағын. Менде пунктлар бар ма? Ну, то есть, анда менің бар сәлемәтлік, продукция. Ансы 30-дан соң келе тұрған пункттар енді ол. Бізде пока жоқ әлі. Әйе, ол көптен түгіл барлық келді. Ну, ана вообще приоритет бойынша, ең дұрысы приоритет бойынша, ну, қойырға ол нелеріні, пунктларына. То есть, там, сәлемәтлік бірінші ширатта барға тейш. Аңа енді спортта кірі, не де кірі. Анан соң продукция. То есть, мені шулай по приоритетам тезерге керек оларны. И в идеале бұрға тейш от большего к меньшему. Но, еш қына олай болмай. То есть, мені сәлемәтлік, продукция, андан соң
сатып алган теге, ну, килди китәбеләр үй өчен, например, да, кием салым. Аннан соң хәзер бар бит инде безнең бала әйберләре, балага кирәк яраклар. Аннан соң бар минем иҗади расходлар, иҗатка киткән акча. Вот, и аннан соң, ну, транспорт, общественный транспорт, Ой, аңа такси. тоже нормально китә, между прочим. О, Мин шутлаганчы, әйме то. аңламыйдым, белмидем, кая киткән, ничек киткән. Без хатын белән карагач, мин шаккаттым. Менә синең уртача алганда аена күпме китә? Беләсеңме, если честно, Барсын бергә кушкан очракта дип әйтәм. ну, 100-дән арта инде. 100-дән арта. Ну, 120 тирәсе. Ну, примерно. Вот узган айны, узган айны кына мин шут санамадым. Вот әзрәк слабина бирә башладым соңгы арада. Ай. Теге обычно Аннары мен күзең ачып йомас, хоп, кредитлар миллион ярым. Ё- Ну, короче, вот декабрьдә минем ялгышмасам 92 тирәсе. Прикинь, менә синең шулай, синең әле бала расходлары сәламәтлек белән бәйләйме? А тукта, давай корыйм. Юк, менә декабрьдә без хатын белән теге еллык планнар үзебезчә инде узган елга шунда анализлар биреп ятканда без нык менә декабрьныкы минем истә калган, анда 125 меңгә якын, 125 мең каядыр тотканбыз. Кайда, ничек аңлашылмый. Анда юл расходы, такси һәм автобус 12 мең. Шуннан соң трек кенә уйландыра башлам, әйтәм, күбрәк, по-моему, автобуста йөрергә кирәк. Сез Ул Мәскәүдә ул беләсеңме? Юк инде, ул бит беләсеңме теге ни бит? Ярай бер тапкыр яшәсез. Ну да. Ноябрь. Һәм декабрь дөресен әйткәндә күрсәткеч түгел ул. Декабрь уртача бәягә керергә мөмкин түгел. Керә алмый. Чөнки ул корпоративлар вакыты. Декабрьдә, Бүләкләр ала торган вакыт. Һәм беләсеңме, без заметкада алып барабыз аны. Һәм мин нидер төзәтмәләр кертәм икән, минеке кызыл булып чыга. Хатынныкы сары булып чыга. Һәм шуннан күрергә була. Анда безнең бар, безнең пунктлар гомумән ашау, юл, кара, ашау бар, юл бар. Юк, проще расходы, именно развлечение бар. Һәм гадәттә минем расходлар күпчелек развлечение һәм проще иде, хатынның расходлары ашарга, продукция. Шуннан күренә инде, кто в дом, кто из дома. Менә минем ноябрьдә булган. Бу узган ноябрь, получается, 22 елның. 93, октябрьдә 58. Ну, минем беләсеңме, шундый нәрсә бар. То есть безнең бит инде фиксированный теге, ну, теге анда ай сайын анда 80 мең эшләп бармыйсың. Шуңа күрә минем баланс та монда төрлечә. То есть вот син бер айны эшләдең анда, ну, условно там 200, икенче айны эшләдең там 50. И шуңа күрә вот мин монда син шутлыйсыңмы балансны? То есть менә бу айда син там эшләдең условно 200, бетергәнсең, там сарыф иткәнсең, белмим ничек дөрес була. Менә син әйтә, татар малай. Ну, тоткансың. Тоткансың. Нәрсә тоткансың? Тоткансың, там эшләгәнсең 200, тоткансың 150. Ну, моны матур кремнәр һәм чыгымнар дип атарга мөмкиндер. Чыгымнарың 150 мәсәлән, синең баланс 50 плюс 50 син. Минем кай вакыт була минус. Ну, то есть, потому что стабильно эшләмисең акчаны. Аннары соң шундый лайфхак бар. Хатын ясаган иде сандык, арифметический прогрессия белән копилка инде. То есть анда 100 сумнан 5 меңнәргә кадәр инде. Анда салып барайга, вообще азартный әйбер. То есть син алып кайтасың акча. Азартный кеше булсаң да. Салып куйм әле 5 меңне шалт. Шалт. Ну, шулай еш 5 мең аласың да. Еш салдым да. Умырдым мин ул капчыкны. Әйбәт. Вот, ну, кыскасы нәрсә, вот теге нәтиҗә ясап, мин шуны әйтәсем килә, вот акчаны сонарга кирәк. Әлбәттә. Потому что күпчелек менә минем дусларым арасында да менә
әгәр дә миннән менә шул 3 ел элек сорасалар, теге син аена күпме эшлисең дип, мин төгәл әйтә алмыйм. Юк, аны бит куя, ул бит язылмаган бер куя. Хәзер вот по крайней мере Һәм язгач син аны күрәсең. Күрәсең. Мин шуның кадәр юлга тотаммыни? Һәм хәзер кенә уйлана башлыйсың. Яхшы бер. И һәм беләсең шундый нәрсә бар. Вот менә шул финансовый грамотаны өйрәнгәч мин аңладым. Транспортный расходы менә күпчелек менә синең вот нинди фикер микән ул яктан менә күп кеше әйтә бит инде. Вообще теге җәмгыятьтә шундый ни уй йөри бит фикер. Үз машинаң булырга тиеш. Шәһәрдә ты что? Үз машинаң булырга тиеш. Но үз машинаң булырга тиеш, әгәр дә син машинаң синең машинаң белән эшең бәйле булса. То есть син или таксида эшлисең, мәсәлән, или син торговый представитель, сиңа постоянно йөрергә кирәк. Ул очракта оправданно. Но әгәр дә син просто машинада эшкә йөрисең, янда там авылга кайтып киләсең, там, ну там ял көне. Ул очракта таксида йөрү нирәк, юнрәк. Менә мин аны санап карадым. Потому что мин менә машинада йөргән вакытта әле санамыйдым. Но якынча аның расходларын санадым. Просто машинадагы расходлар алар сузылган. Әлбәттә. Һәм яшерен. Страховка. Бер тапкыр түлисең, уныттың. Налог түләдең ел азагында или ел башында, мин всё уныттың. ТО. То есть тоже ярты елга бер, анда, ну то есть түләп торасың. Постоянный расход ул бензинына. Күпчелек кеше менә шулай ялгыша. Ул такси бәясен бензин бәясе белән чагыштыра. Әйе, резина. Уйлый, мисал өчен, ну якынча мен көненә 300 сум, 500 сум җитә бит, таксида барсаң, анда көненә 700-800 кирәк дип уйлыйсың. Әйе, ялгышасың ул яктан. Ләкин мин каршы фикер әйтер идем, әймәсең, ха? Миндә чуктым шулай ук, ләкин мин үзем рульдә йөргән нык яратам. Ну, менә аның өчен теге комфорт өчен түләргә кирәк, комфорт, интерес. Түләргә әзер дөресен әйткәндә, чөнки теге үзе нәрсә тора бит. Кич белән син кайтасың, шәһәр буш. Мин яратам инде татарча классик куярга мисал өчен, всё рәхәтләнеп, үзең генә җырлап, Ушып кайтасың. Юк, я җырлап я ишәбез икесе бер. Син вообще Юк иде, анарсын музыкада тәэсир итә. Музыка тәэсир итә. Әгәр дә резко гына кабынды икән, так-так-так. Ты ещё шапыл, давай. Син шундый музыкага куып йөрсәң, так-так-так. Куярмыйсың. Юк, куеп күрсәтермен инде музыка икәнлеген. Мин, если честно, ул яктан вот мин андый кешеләрне белмим, мин аңламыйм, потому что мин үзем вообще бабай кебек йөрим рульдә. Ну прям вот вообще әкрен шундый теге миңа куырга кирәк түгел. Минем ашыгу улаймы? Ул менә знактан 20-гә прям арттырасың икән. Всё, мин ашагам, значит. Син нарушитель үзеңчә уже. По мне тюрьма плачет, брат. Мен ул вакытта, беләсеңме? То есть минем өчен киресенчә. Соң 60 куелган бит 80 белән барырга кирәк. Менә шундый башкаларын мин сугып, әгәр дә юшкадан баралар икән, допустим, 75, соң бас инде бас 80 белән бар. Мин вообще мин синең белән йөрергә яратмыйм. Мин вообще андый кешеләр белән йөрергә яратмыйм. Мин ручкаларга тотына башласам, мин инде сизәм, бу бераз гына нервы чыдамый, белмим. Мин әкрен йөргән кешеләрне яратмыйм. Но синең белән рәхәт. Мин кайфую, рәхәтләнеп. Но синең белән ул компенсацияләрне без сөйләшәбез синең белән, матур итеп, рәхәт итеп. Шуңа күрә. Ну да, ул минем әти дә шундый. Ул, наверное, миңа әтидән күчкән. Ул теге көзгеләргә карап, әйтеп бар йөрү. Син кортайгач менә шул ни булырсың найдырын теге Дастерда, трассада 50 белән бара торган абзый, теге артына үзенә колонны җыйган. Юк, ул яктан мин, ну то есть адекватный бабай. Мин ни теге андый түгел мин. Белгәннәр әйтәчәк, адекват һәм бабай ул икесе бер дип. Әйдә ул турыда сөйләшеп китик әле. Бабай Иштәге образлар, рәвешләр турында, иштәге тормыш турында гомумән аңлатып китәсем килә. Нәрсә турында сүз барачагын, нигә андый тема кузгаттык гомумән.
Аның ішінде бірнеше кіші яши сыман тыйылды бізге, біздің һәр вақыт күлдірәнчіктер, қызық тыйыла бізге. Һәм нәқ менә синнән күреп, күреп тә түгел инде, син ул персонажларын чыгарганга күрә, ул персонажлар миндә дә чыга башлады. Потому что ул бүтән кешедә бардыр дип уйлыйм мин аны. Бәлки, нәқ менә, бәлки язарлар миндә дә бар ул андый бер Бар. нормаль. Мин белмим, мин более чем уверен, что как минимум 2 кеше бар кешедә. Ну, то есть эчендә яши. Ул как минимум. То есть берсе аны, мин аны аңладым вообще күптән түгел относительно. Берсе аның, ну, дин буенча да әйтәләр бит инде теге фәрештәләр утыра дип инде теге. Берсе аның яхшы кеше, ә берсе теге и күпчелек кеше просто автомат рәвештә яши. Ну, менә бер ул бит инде баштагы теге тавышта бар бит инде теге ничектер теге сине. Син моның буенча тикшерен әле. Не юк что. Син менә хәсин белән яшәмә. Сиңа сәлам әйтте. Юк, тавыш дигәнем ул барабер бит син, вот, например, икеләнгәндә, ну син бит уйлыйсың. Ну син бит ниндидер тавыш белән уйлыйсың. Әйе. Ну, менә шул тавыш турында сүз бара бит инде. Беләсеңме, аның берсе күбрәк иртән эшли. Иртән эшли торганы ул бөтенләй бер логически идеально аңлата торган. Син кич белән, мин кич белән хатынга әйтәм, пожалуйста, мин будильникка начар уянам бит инде. Хатынга әйтәм, пожалуйста, уятырсың әле будильникны ишеткәч, пожалуйста, тебе булса төшер, минем иртәгә, ну, барасы җирем бар, бик мөһим. Ул мине иртән уята, мин аңа әйтәм. Юк. Все нормально. А беләсеңме нигә? Потому что иртән уянасың да, ты каралаш, тегендәге чувак аңлата сиңа. Сонда ладно, шалтыратырсың да, әйтерсең, давай обедтан соң очрашабыз дип. Нигә мин иртән барырга дигән менә. Ул тышка йокың туйдырасың, иркенләп, спокойно сөйләшәсең, аблай хәзер иртә торсаң, син көне буе кайфың булмаячак. И син, да, действительно, нәрсә кайф. И ул наоборот работает обычно. Менә шул вакытында тормасаң, аннан соң вообще прям разбитый булып торасың. Вот. Суң, Тыңларга ярамый аны. Тыңларга ярамый. Вот. Аның бар шундые. Икенче, менә бар икенчесе, онсы син үзең әйтәсең, ярар инде мин бит андый ни белән түгелим бит. Әйе. То есть менә шуның турында әйтәм мин. То есть ул миңа калса ул һәрбер кешедә бар ул. То есть ул может, аны белмим ничек атарга, аны личность дип атарга була, аны просто внутренний голос диергә була. Ну без бит хәзер аның турында түгел. Әйе, но миндә алар берничә. Икәү генә түгел. Әйе. Миндә бар. Һәм менә баябыз бабай дигәнебез ул как раз бабай персонаж. Бабай ул начар якның бер өлеше. Теге шундый Үткәннең. Начар, ну, юк, менә минем начар як бар бит инде. Менә начар теге. Менә бабай сөйли башлады. Ярый бит инде. Юк, бабай булса ул прям сүгенә, ул ни теге. Шуңа күрә бабайны мин уйлыйм, ул теге своих демонов выпускает. Шундый теге. Блядь. Тамма кирәк түгел менә шундый ул теге. Кая не утырдым монда, бар китәлем монда. Шундый ул теге. Ул теге бәйләнергә генә тора, шундый теге. Теге аңа бер лишь бы повод кирәк. Анда даже повод кирәк түгел. Сәб бәйләнергә может. И самый главный фактор, ул бабай салгач кына чыга, короче. Иде. Әйе. Вот салган вакытта ул прям вот аның бер моменты бар теге. Миннән даже теге, ну мине яхшы белә теге кешеләр теге. Нәрсә бабай чыгамы әле, юкмы әле? Кашан бабай килә? Да. Там тукта иртәрәк әле. И шунда теге, бабай киләме әле, юкмы? Авызыңны яб әле булса, о, бабай, сәлам. Әле бу нормальный бабай. Ишеңә тибәм мин синең хәдәр булса, всё. Ай, бабайның кызганчагы. Ну, бабай, если честно, хәзер уже үлде инде. Кирәкмәс, кирәкмәс. Тагын бар Тәнзилә апа. Тәнзилә апаны яратабыз. Тәнзилә апа. Ул теге ансы инде, беләсеңме теге. Хатын, менә ул апа ул. Ага.
Ол теге бүтін ничек дип әйтим, тискәре яклар түгел инде ул менә теге шундый стереотипный образ, стереотипный, но сборный образ дияр мин аны. Мен потому что бар минем теге таныш кешеләр сөйләгән менә шундый апалар бар безнең дип инде. Авылда да безнең андый менә апалар бар. Мен конкретно бер кешегә бәйләмим аны. Но менә шундый сборный. Шундый собирательный образ ул. Собирательный. Һәм һәр кеше таный аны. Андый апа бар безнең теге. Ул апа теге ул оптимист түгел ул. Ул пессимист. Ул бөтенләй бер теге аңа берәйбер ошамый. Ул теге хурларга гына тора ул. Күпне белә ул, кирәгенә кирәкмәгәндә. Но любимчиге булса в обиду не даст инде. Не бәйләнәсең аңа. Бер дигән малай ул. Шундый теге. Менә синнән күреп миндә дә чыкты ул. Миндә дә чыкты. Без аны кынатадык Тәнзилә дип, минеке Тәскирә. Бәйнә. Ялар икесе дә азна кайда. Бәйнә интәсеңә синәбәт кенә утырак. Шушы буламын инде яхшы утыру каямында, ничә юк, ни нәрсә юк. Не су салынган бит. Шәп килдеңме син? Суны мин өйдә дә шалам. Монда чакырып тагын. I love New York дип язылганнар, шунда Казанныкын куя алмаганнар. I love New York түгел, Айнур дип языла башлаганында ырысы юк. Айнур. Белә идем мин бер Айнурны. Начар мужик. Менә ул минем өйдә дә чыга. Мин аны хатым белән сөйләшкәндә дә хоп чыга да китә. Сез миндә каласың аны. Нәрсәләр булды булганы. Өйдә тоже. Син стендап сәхнәсендә чыга әле ул. Нәрсәсе кызык әйме, бер белмәгән кеше бит аны күрә һәм барыбер реакция бирә, көләләр дип әйтә алмыйда. Таныш потому что. Ну, тагын бар әле миндә. Мин аны, кстати говоря, мәктәптән үк сизә башлаган, мин теге. Любой нәрсәне көйгә салып теге нитергә яратаем теге. Берсендә мин хәтерлим, беренче тапкырын хәтерлим я. Что-то кунаклар көтәйек без өйдә инде. Мин что-то компьютер артына утырам. И звонок шалтырады да, итегендә әни кухняда, именно шундый. Әни, килделәр! Нишисе булып әйтә. Не матур бит. Тәнзилә әйтә уже. Не матур булды бит, не. И шунда Чагым матур булсын менә. Шаша буламы ни матур? Бар кит әле моннан, утырма. Не. И вот и шулай торып әкрен теге. Эверсендә прям вот конкретно аңладым, аңа Айнас прям исем дә бирде, короче, ул персонажга. Берсендә Айнас белән алып барабыз юбилей, короче. И мин киләм, ну что-то шундый настроение киләм дә Айнасга. Нәрсә эшлибез без хәзер? 4нче блок башлана бит. Әйдә инде берәр конкурс. Эшләп атыйк әле тизрәк дип. Просто юбилей буе аның башын прям ашадым мин шул ниләр белән. Ул әйтә китәле моннан. И ул аны әйтә, Зөлфәт Дробыш дип атады ул аны. Зөлфәт Дробыш. Менә ул образ миндә дә бар. Беләсеңме, миндә дә бар. Әле хатын белән тора башлаганда, әйтәм, ну, пожалуйста, Зөлфәт, сөйләмә инде пока. Ну, сәер булыр теге. Хәзер вообще ирекле, иртән уянам, кәеф әйбәт. Булган чиракта инде мин бына үземнең bütün хәрәкәтләремне җырлап бирим. Ну, синнән аермалы буларак, минем слух юк, чувство ритма вообще юк. Шуңа күрә миңа любой көй идеально. Мин просто нәрсәләр холодильникта тора. Или хей, колбаса. Менә дә булабыз. Шул иртән мин үзем кухняда шул рәхәтләп җырлап биргән. Иттек әйдә бәдрәфкәлләр. Бараннарысың икенче рәвеш. Әйе. Мин вообще тиз кызып китә торган кеше. Вообще махым. То есть Гнида. И чәчеп отырган могу сөз белән. Мин психланганда вообще могу тиз иттереп сөйләргә. Шытыр тиз генә сөйлим. Һәм күп иттереп сүгенәм. Но син анда аермаска мөмкинсең. Кайсы сүгенү, кайсы ни. То есть вот мин аны нидер бер рәвеш итеп атадым. То есть шытыр. Кем ул менә, ул кем сине? Кем булыр микән? Миңа исем кушканым юк. Фердинанд. О, Фердинанд шундый бит. Фот Фуат. нормально. Фуат була.
Сен кішкене бар мısың менің вообще психланғанына? Әзірәк. Қойды. Мен ана қатырылмай бірінші тапқыр мен Уфуатты көрдім, короче. Мен прям даже, мен бит, относительно юлда вот жүргенде, мен ол, кстати, сенің білен машинада барғанда болды. Ой, машинадан қышаға. Не, юлда жүргенде бит подрезать еткенде, мен вообще не реагирую, короче. Подрезал, ну что ж там. Дестеген оның үшін ты нервы бітіреге. А сен, оказывается, ондай кішілерден түгіл екен. Жоқ. Сен там принципиальный теге. В смысле? Ол біраз Маздада жүргенде нормально, Маздада жүргенде в смысле и қуып жүйттің, алдына шықтың. Еще Маздада мен емес керек. Алдына шығасың, тоқтатасың, бәрілейді, давай. А Пежода жүргенде олай ішлемей. В смысле? Ерар бар. Просто қуып жете алмадың сен аны. Вот, и шында сені біле барғанда, что-то бір машина потрясайтты да, сен анда теге, дай, чё, айда, ступаем, хоп, потрясать, теге, бұл яқтан, теге яқтан, короче. Бетем, не іштейсің? Кстати, вот Кубрагор сейчас или фото, да. Айда, остановимся, давай, теге, давай с тобой, ща поговорим, теге. Мен өзімше барам, мен там хасу-шасы была, что ли. И теге, сен тоқтадың да, короче, и ол теге тоқтамайша өтіп кетті, просто дальше мен там, Аллашка, нормально, малай. Башы шлеген мұның. Шында соғышып жатқанмысам шықмағанда болар ең, наверное. И ол яқтан мен теге, надо. А білесің, ол фотоға еще уверенность придает. Сидушки андай татырған бита. То есть ол, плюс 20% в смысле. Ол яқтан мен не конфликтный кіші, короче. Мен вообще не конфликтный кіші. Мен вообще конфликтовать етерге яратым. Действительно, біз емлем очты олашқан жоқ. Алашы қалай атмасын? Керек, мен дос болып таттым болып мәйбәтләп кіне отырып, яшәрге. Сөздің білен болдық біз. Рамил. Фаил. Һәм біздің подкаст. Шаған болса, лайклар қойғыз, язығыз. Меңа қызық болар е, мәселен, бірер кіші язса. Менде де Тәнзил апа бар. Біз дуслашырық. Хотя Тәнзил апа бірсі білән да дуслашмайын да. Керегіз бар е. Бән не олайсың әнсің, өзің нәрсен 30-дан соң яңа достық болмайын да. Шанды фикр. Яқтан әңгіл қайт еткені айтып отырмаға дейін да, дырақ қана, не? Кімді шақырырға бала? Біз уже әлі қортай біткен Тәнзил апа. Кімді шақырырға бала? Мен бет бұндай да көргенім жоқ еді. Сен кисет, братан. Деменция башланған, бітірейік біз, пожалуй. Маразм.